Солдатым тоже в свое время бик популярный иде, бик күп йырланды. Потому что һәрбер девушка провожает своего любимого в армию, армиягә китәләр егетләр. И бик популярный иде ул вакытны. Аннан соң әнә Айдар Хафизов дигән халык артисты тоже армиягә киткән, шунда ансамбльдә җырлаганда. Хәзерге яшьләр шул элеккеге популярный җырларны тоже яратып йырлыйлар. Но в своей аранжировке, в своей трактовке үзләренең что, как душа им подсказывает. Менә шундый более современный.